Казанда үткән татар теле укытучыларының Бөтен Россия бәйгесендә әлеге Радут мәктәбе укытучысы 2нче урын алды. Хәзер инде татар теле укытучысы Лилия Килмөхәммәтованың дәресендә булабыз. Сезнең парталарыгызда конвертлар ята, группалап эшләрбез без сезнең белән. Монда шигъри юллар, сезгә аларны дөрес итеп җыйнарга кирәк була. Лилия Килмөхәммәтова Оренбург педагогия институтының рус-татар бүлеген тәмамлаганнан соң Радут мәктәбендә 8 ел эшли. Ул Сарыкташ районында татар теле һәм әдәбияты укытылган 7 мәктәптән бердән-бер урта мәктәп. Конкурста катнашучылар арасында Лилия иң яшь укытучы була. 5 ел яңа технологияны кулланам. Бу критик фикерләү технологиясы. Бу технология миңа бик охшый, чөнки ул укучыларның фикерләү системалаштыруны үстерә, сөйләмне дә үстерә. Шуңа күрә бу технология безгә менә хәзерге вакытта балалар татарча бик начар сөйләшәләр. Районыбызда күбесенчә урыс телендә сөйләм алып бара. Шуңа күрә бу технология бик файдалы дип уйлыйм. Яшь мөгаллим өлкә район конкурсларының барысында да катнашырга тырыша. Мәсәлән, әлеге уку елы башында өлкә бәйгесендә ул беренчелекне яулады. Бу җиңү Казанда узган конкурска этәргеч була. Бүгенге көндә мастер-класслар, яңа белем һәм тәҗрибә алуның бер алымы. Шулай ук яңа технологиялар, методикалар белән дә танышу мөмкинлеге. Яңалыклар дәресләрдә дә актив кулланыла. Матурлыкны без сезнең белән беренче мәхәббәттә дә күрә, кайберебез тормышның тынычлыгында. Лилия Килмөхәммәтова укучылар белән төрле иҗади конкурсларда катнашырга тырыша. Бу елны мин татар телене олимпиадада беренче урынны алдым. Безнең татар дәресләре бик файдалы һәм кызык. Диана Нургалимова өлкә бәйгеләрендә Муса Җәлил шигырьләре белән җиңүләр яуласа, Зилә Биктова күптән түгел Россия төбәкләреннән Казанда җыелган балалар өчен үткәрелгән иҗади ярышта беренче булды. Безгә бик охшады безнең укытучы, ул безгә вич әйбәтләп сөйли, без аны бик яратабыз. Мастер-класс педагог өчен иң югары нокта. Ул анда үзенең эшен, кулланылган алымнарын гына күрсәтеп калмыйча, шәхес буларак та ачыла. Жюри агзаларына минем мастер-класс бик охшады дип уйлыйм. Чөнки алар кызыксынып тыңлап утырдылар. Һәр укытучы индивидуаль шәхес булды. Аларга карап сокланып утырдым. Куркыныч та булды, инде бик нык кайгырдым, ләкин менә җиңү шатландырды бигрәк тә. Конкурс миңа актив булырга, алга барырга этәргеч булды. Мин бер баскычка югарырак күтәрелдем. Куркуны һәм иялуны җиңдем. Гомумән әйткәндә, эшне тиешле дәрәҗәдә бәяләргә өйрәндем ди Лилия Килмөхәммәтова. Мы вообще преследуем цель такую, что дети должны изучать свой родной язык, начиная с 1 класса. Если вы знаете, то у нас 90% татарского населения, это поселок, поэтому проблем с изучением родного языка не возникает. Для школы это, конечно, большая победа, то, что Лилия Мансуровна заняла 2 место во всесоюзном конкурсе в городе Казани. Әмма күңел борчуы да бар. Мәктәп китапханәсе татарча матур әдәбият белән боетылмый диярлек. Нәтиҗәдә балалар бик аз укый. Күбесенчә китаплар иске инде, журналларны алып торабыз. Сөембикә журналы килә безнең библиотекага, Казан утлары, балаларга Салават күпере яздырдык. Яңа китаплар кирәк идеме? Булса, без куаныр идек. Радут авылы мәктәбе өлкәдә татар теле һәм әдәбияты фән буларак укытылган 27 мәктәп исемлегендә. Яңа китапларда булса, дәресләрнең сыйфатын тагын да яхшыртыр идек диләр. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар.